Өлкәннәр 10 көнлек район мәдәният йортында тантаналы җыелыш белән ачылачак. 2 октябрьдә ярминкә булыр дип планлаштырыла. Ярминкәдә ашлык сатуны да сорады өлкәннәр. 10 көнлек кысаларында спорт ярышлары да, күңел ачу чаралары, бәйрәм концертлары да узачак. Безнең инде максат куелды. Бер генә өлкәнебез дә шушы көнне игътибарсыз калырга тиеш түгел. Авыл җирлекләрдә дә, оешмаларда да өлкәннәрне чакырып, сөйләшүләр, чигешүләр һәм бергәләп шушы бәйрәмдә бөтенесен актив катнашырга чакырабыз һәм өлкәннәребезне шу форсаттан файдаланып, якынлашып килүче шушы халыкара өлкәннәр көне белән тәбрик итәм. Башка еллардан аермалы буларак быел ипи пешерү бәйгесе дә оештырыла. Икмәк, табын күрке дип аталучы бәйгегә өлкәннәрдән күпереп пешкән ипи күмәчләр көтәләр. Март ayında гадәттә булай да сайлаулар. Ил күләмендә, республика күләмендә, район күләмендә. Менә шул сайлауларда инде матур итеп пешереп апчагалар иде. Зур матур күмәчләр. Һәм бу күмәчләрне безнең әтиәниләр кайтып безне сыйлыйлар иде. Ул гаҗәп тәмле. Менә шушыны күздә тотып, менә бу чарага, быелгы елга чарага, шушы бәйрәм чарасына шушындый конкурс тәкъдим иттек без. Өлкәннәр 10 көнлегендә гадәттәгечә җәмәгать мунчасы бушлай хезмәт күрсәтәчәк. Тамчы бассейнына да өлкәннәр бушлай йөри ала. Чәч тарашханәләр ташламалы хезмәт күрсәтәчәк. 10 көнлек дәвамында кайнар линиядә эшләячәк. Иң мөһиме, бер өлкән кеше дә игътибардан читтә калмаска тиеш. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.